Сәлем, иң шаян иң булган дусларым. Білем, сіз сәяхәт итәргә яратасыз. Сіз яңа илләр, яңадан яңа урыннар белән танышырга әзерме? Сәфәргә үзебез белән яхшы кәеф һәм елмаюны юлдаш итеп алыйк та юлга кузгалыйк. Бүген без Һиндстанга юл тотабыз. Һиндстан Көньяк Азияда урнашкан иң зур дәүләтләрнең берсе. Ул халык саны буенча 2нче урында тора. Анда 1 миллиард 340 меңгә якын кеше яши. Апрельдән башлап июньгә кадәр биредә коры һәм кызу һава саклана. Пляжларның матурлыгына сокланырга һәм тип-тигез кызынырга теләсәгез, менә дигән мөмкинлек. Июнь уртасыннан яңгырлар сезоны башлана һәм октябрь башына кадәр дәвам итә. Һиндстанда төп тел булып һинд һәм инглиз телләре санала. Башкаласы Дәхли, Дели шәһәре. Дәхли шәһәрендә Мәскәүгә караганда 2 тапкыр күбрәк кеше яши һәм ул иң күп халыклы шәһәрләр бишлегенә керә. Дәхлидә ир кешеләр хатын-кызлардан күбрәк икән, ә хатын-кызларга хәтта аерым такси бар. Ул таксида гүзәл затлар гына эшли, ә ир алтларга йөрү тыела. Ә инде илнең көн күреше һәм мәдәнияте белән күбрәк танышырга теләсәгез, сезгә һич шиксез Мумбай, Калькутта, Ченнай һәм башка шәһәрләргә барырга кирәк. Һиндстанда дөньяның 7 мөгъҗизаларының берсе булган Тадж-Махал урнашкан. Тадж-Махал шах әмере буенча аның сөекле хатыны истәлегенә салына. Төзелеш 1632-1653 елларда бара. Төрбәне төзүдә дөньяның төрле почмакларыннан 22 мең оста һәм һөнәрче катнаша. Бик кыйммәткә төшкән мавзолей 22 ел төзелә. Төрбәнең биеклеге 75 метр. Ә 1983 елда Тадж-Махал бөтен дөнья ЮНЕСКО мирасы объекты булып игълан ителә. Аны шулай ук Һиндстан мөселман сәнгатенең энҗе бөртеге дип атыйлар. Һиндстан контрастлар иле. Игътибар, Һиндстанга баручылар белергә тиешле гореф-гадәтләрне исегезгә төшерәм. Илдә кул бирүше кабул ителмәгән, кочаклашу һәм бер-береңне үбеп алу әдәпсезлек булып санала. Җирле халык туристлар белән фотога төшәргә ярата. Теләүчеләр белән фотога төшегез һәм үзләренә күрсәтегез. Ә инде индусларның бәхете шиксез булачак. Һиндстанда изгелләр рәтенә кергән хайваннар күп. Шуңа күрә урам буенча тыныч кына йөри торган сыерларны һәм башка хайваннарны кыерсытырга ярамый. Әйе, безнең өчен гади булган сыер аларда изге хайван булып санала. Аларга кычкыру, ачулану тыела. Сыерлар кая тели, шунда йөри ала. Хәтта зыян китерсәләр дә, аларны кичерәләр. Ышанасызмы шуңа? Без барыбыз да яратып куллана торган шампунь Һиндстанда барлыкка килгән. Һәр вакыт куллана торган саннар да Һиндстанда уйлап тапканнар. Ә сез шахмат уйный беләсезме? Бик кызыклы һәм катлаулы бу уен шулай ук 5-6 гасырда Һиндстанда уйлап табылган. Ә безнең ризыкларга тәм бирүче тәмләткечләр, аларның да күбесе тумышы белән нәкъ Һиндстаннан. Сәяхәтебез ахырына якынлаша икән инде. Тагын шуны әйтәсем килә. Бу илдә кафеларда менюлар юк. Кешеләр үзләренә таныш булган ризыкларны хәтердән әйтәләр. Геометрия һәм алгебраны Һиндстанда уйлап тапканнар. Игътибар, бары тик Һиндстанда гына яңа елны елга 20 тапкыр каршылыйлар. Дуслар, Һиндстан буенча сәяхәтебезне алдагы тапшыруларда дәвам иттербез. Бүгенгә мин сезнең белән саубулашам. Минем белән сәяхәт итүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Очрашырбыз!